Ассалаумағалейкум жамағат. Менә сез Казанда күпме яшисез? Кемдер 10, кемдер 15, кемдер 20, кемдер 50, кемдер гомер буе яшәйме? Ләкин менә аңа да карамастан сез Казанда шуның кадәр күп яшәбәйме? Бер генә әйбергә игътибар, бер генә түгел, күп әйбергә игътибар иткәнегез булмагандыр. Ләкин менә монысына игътибар итәргә тиеш идегез. Ләкин нәкъ менә шәһәр үзәгендә урнашкан Камал театры бинасына менә карагыз әле. Әгәр дә монда игътибар белән җентекләп карасагыз, шундый мозаикалар урнашкан, әйме? Һәм мозаикаларның кайберләре менә карагыз әле, игътибар белән җентекләп карагыз. Аларда театраль маскалар сурәте. Шушындай, әйе. Менә күрәсезме инде? Шундый гади һәм кызыклы күзәтү. Ничек сезгә? Гомумән башкалабыздан андый шәп, шундый кызыклы вә матур мавыктыргыч җирләр һәм әйберләр күптер дип уйлыйм. Кызык син Казан һәм матур син Казан.